Көз алдына кетірегіз, сіз жаяулы зебрадан светофорның қызыл утына шығып барасыз. Кең трасса, yoқтыртқышлар, керекті белгілер қойылған, әмма сіз бұл 30 метр юлының ақырына жете алмайсыз. Рульде барғанда иқтибарын башқаға йөнелткен ертуші жаяулылар үстіне келіп кіре. Ол исән, сіз жоқ. Сіз машина йөртүче үз эшегез белән, үз полосагыз буенча рөхсәт ителгән тизлек белән барасыз. Бер мәлдә каршыгызда икенче машина пайда була. Соңрак аның исерек икәнне йөртү таныклыгы булмавы ачыкланачак. Бәрелешәсез, ул исән, сіз юк. Әлеге очракларның берсе дә уйлап чыгарылмаган. Булар шушы атнада Татарстанда кеше гомерен өзгән аварияләр. Ел дәвамындалар 2600 була һәм 260 кешене арабыздан вакытсыз алып китә. Ил-күләм проект буенча һәлакәтләрдә кеше үлеме күрсәткече бу елга бездә 282. Әмма әле ай ярым бар, без бу санга яшен тизлеге белән якынаябыз. Шигем юк, без юл салу буенча Россиядә алдынгы төбәкләрнең берседер. Алия Хайрединова шуны аңларга тырышты. Нигә юлдагы вазгыятны яхшы асфальт түгел, кеше ваемсызлыгы хәл итә. Кеше гомере өзелгән бу авария Менделеевск районында якшәмбе төнге 11-ләрдә теркәлә. Рено автомобилендә 17 яшьлек егет каршы як юлга чыгып, ки машинасы белән бәрелешә. Рульдә 46 яшьлек ир-ат, ул шунда ук һәлак була. Вот даже видно осколки оставшиеся, остальное тут все уже убрали, потому что идут дорожные работы. Как видим, участок дороги прямой. И ничего не предвещало беды. Без авария булган урынга районның ЮХИД идарәсе җитәкчесе Валерий Сюдунов белән килдек. Бу атнадагына Менделеевский аша узучы юлларда 2 кешенең гомере өзелде. Ел дәвамында барлыгы 3 кеше һәлак була. Шул рәвешле район имин сыйфатлы юллар программасының күрсәткечләрен үтәми, кызыл зонага эләгә. Бу юлы яшүсмер автомобиль белән исерек килеш идарә иткән. Мы когда ехали, вы видели знаки, ограничивающие скорость. Бу юлдан килгәндә үзегез дә күрдегез бит, тизлекне чикләүче билгеләр бар. Ул 110 белән чапкан, үзе әйтте. Тизлеге зур, үзе исерек. Бу фаҗиганың сәбәпләре көн кебек ачык. Без аның белән сөйләштек, әмма артык борчылганын сизмәдек. Әле аңлап бетермидер. Беренчедән кеше гомерен өзде, икенчедән үз тормышын үзе җимерде. Не только совершил ДТП, он же жизнь себе сломал. Бу кытышкыч авария шулай ук Менделеевский районында Мунайка авылы янында була. Ладовеста машинасы җәяүлеләр юлыннан яшелгә чыгып баручы 2 кешене бәрдерә. Бер хатын кыз шунда ук җан бирә, икенчесен хастаханәгә алып китәләр. Ул әле дә реанимациядә. Спровоцировала невнимательность водителя. Бу аварияның төп сәбәбе игътибарсызлык. Машина йөртүче үзе дә шулай диде. Ул аек булган, әмма кызыл янса да тизлеген киметми, җәяүлеләрне күрми. Эш авылдаш тукталышка вахтыга аммоний заводына эшкә барырга чыкканнар. Эш хатынның берсе Елена Сазонова була. Он не пытался тормозить. Ул тизлеген киметмәде, ничек чапты, шулай бәрде дә. Мин арттарак идем. Әле уйлыйм, ник шул кадәр тиз килә бу машина дип. Шул вакытта бәреп китте дә. Машиналар туктый башлады. 49 яшьлек Люда Тарасова әллә кайда ята иде. Кызганыч, 2 улы, 15 яшьлек кызы калды. Светофор куйгач бик шатланган идек. Әмма аның файдасы булмады. Вообще на красный свет мало кто реагирует. Быел Татарстан юлларында 260 кешенең гомере өзелгән. Мондый фаҗигаларны киметү хөкүмәт югарылыгындагы мөһим бурыч. Илдә имин сыйфатлы юллар программасы бар. Аның нәтиҗәсендә соңгы 10 елда Татарстанда аварияләр санын 2 тапкыр киметкәннәр, әмма үлүчеләр саны арта. Тизлекне арттыралар, каршы якка чыгалар, җәяүлеләрне таптаталар. Бу елдан инспекторларга халык ярдәмгә алынды. Махсус программа ашалар кагыйдә бузучыларны фаш итә. Йөртүчеләргә тегеш ул камералар аны сулдан да, уңдан да, арттан да, алдан да булырга мөмкин. Шуңа күрә без өметләнәбез юл хәрәкәтләре әзерди. Реминне каптырмаган аркада 40 кеше үлгән. Исерек килеш утыру белән 28 кеше үлгән. Каршы юлга чыгу белән 100-га җитә инде хәер. Иң беренчедән юл кагыйдәләрен бозмаска. Ел ахырына кадәр ай ярым вакыт булса да, имин сыйфатлы юллар программасы күрсәткечләрен 14 район үтәмәгән. Бу атнада аларга Менделеевск өстәлде. Алабуга, Яшелүзән, Баулы, Минзәлә, Лениногорск, Биектау, Мамадыш, Актаныш һәм тагын 5 район кызыл зонада. Яңа төзелә торган юлларда фаҗигаларның күплеге инспекторларны борчуга сала. Ел башында Татарстанның транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы белән берлектә 137 куркыныч участокны билгеләгәннәр. Оларда истәмә эш башкарыла. Там, где были выезды на встречную полосу, поэкспериментировали. Быел каршы якка чыгу очраклары күп булган юлларга без тавыш чыгара торган горизонталь билгеләр урнаштырдык. Бу эш эксперимент буларак башкарыла, чөнки өстәмә тавыш машина йөртүченең игътибарын арттыра. Мондый эшне без куркыныч, борылыш, юл чатларында башкаргач, аның файдасын күрдек. 19 районда асфальтка 96 урында ясалма күтәртмә салдык. 1100 километр юлга ут баганалары
куелды. Без күрәбез хәзер Нижний Түбән Кама белән Чаллы трассы уже шәһәрләрне узатырган трасса узачак. Әлбәттә уже Чаллыдан Башкирия границасына кадәр безнең юллар разграничивать итәбез без аларны полностью. Юл юхидиячеләре генә түгел, без юл төзүчеләре белән бергә утырабыз. Кем төзүче генә түгел, кем ул трассаны обслуживать итә. Без карыйбыз, кая безнең недочет. Кая барасыз? Кая барасыз? Инспекторлар даими рәвештә рейдлар уздыра. Казандагына көн сайын 9 экипаж эшли, әмма көндә бер галәмәт дигәндәй кагыйдә бузучылар табыла. 12 ел инструктор булып эшләгән Алмаз Нурмиев моны яшьләрнең үз-үзеңә артык ышануы белән бәйли. Мин булдыралам бит, менә бит карагыз. Мәктәптә укыган вакытта да син әле генә иретеп бетергән укучын әйтәләр. Мин җири беләм, мин җири алам дип әйтәләр дә, күп вакытта ниндидер шундый серьезный бер ситуациядә югалып калалар. Кай вакыт юлдан барганда резкий маневрлар ясый кайбер кешеләр. Мин үзем менә Аллаһ фикер, сколько у меня осталось, 15 лет. Исәм нитсәм мин машина сразу. Минемчә, исәң рульга утырмаска инде. Син дә бүтән кешеләрне дә куркыныч астына куясың. Аварияләрнең 80% кеше гаебе белән булады инспекторлар. Бу рейдта да исерекне тоттылар. Моннан 10 ел элек Краснодар краеннан Казанга күченеп килгән 37 яшьлек Ират рульгә утырганчы литр ярым сыра эчкән. Белми дә калырлар иде, әмма ул Honda машинасына килеп керә. Нет, это первый раз, и вот первый раз попался. Все живы, здоровы, а металл отремонтируется. Бу юлы кеше гомере üzülмәде, әмма сыраны аз ичтем дип зур юлга чыгучылар күпме? Бер гаепсез кеше өчен бу юл сыңгысы булырга мөмкин бит. Алия Хайретдинова, Алмаз Зиядинов, Данил Филатов, Игорь Романов, Адымнар.